Рәмзия Ғабділхақова. Яңғырдан соң. Басу ортасындағы тар юл бойлап бір атлы келе. Сыры бие ашықмай ғана атлай. Хәйр, аны ашықтырушы да юк. Сыртында хуҗаның нәзік аша шыбырқысы уйнамый, ә хуҗа 30-35 яшьләрдәге тақыр башлы ир. Дөньяда бер гаме юк кеше сыман дилбегәсен итәгенә җыеп тоткан да, мәрткә киткәндәй үз уйларына чумып утыра. Бәлки яңгырдан соң сафланып, яктырып киткән дөньяга сокланып, хозурланып барудыр. Бәлки җәйге татлы һавадан исереп, изрәп йомшап киткәндер. Ә бит матур. Бигрәкләр дә матур безнең якларда җәй башы. Яңгырларына хәтле көлләч җанга тансык бит. Әле генә күк йөзен тау-тау болытлар каплап алган. Бар җиһан караңгылык кочагына кирип чумган иде югыйсә. Инде күр, ул болытлар кай арада таралышып беттеләр дә, кай арада җиргә алтын нурларын кыйып, кояш та балкый башлады. Җылы яңгырдан соң һава сулап туймаслык тәмле. Тузаннан арынган дөньяның сәдә, пак төсләре күзләрне генә түгел, күңелне дә иркәли. Яшел генә димәссең, аның да әллә ничә төрле балкышы бар. Яңа яфрак ярган агачлар, сабыйларның ефәк чәчедәй куерып үсеп килгән чирәм, һаваны балландырып борын төртүче яшь игеннәр, җәйнең сафлыгыннан, илаһи төсләреннән, бу кадәр гүзәллегеннән акылың шашарлык, валлаһи. Шул моторлык эчендә кара тасма булып сузылган туфрак юлның яңгырдан соң тиерле быткакка әйләнеп, җәяүлегә түгел, дүрт аяклы атка да көч-хәл белән аттарлык хәлгә килүе дә күңелне тырный алмый. Җир бит ул. Туган җир. Читкә киткәннәр шул газиз җиргә тезләнеп, туфрагын үбә-үбә, учларына салып ашардай булып, сагынып, ашкынып кайталар ләбаса. Арбада утырган ир бәлки шуларны уйлап тын калгандыр. Бәлки ул да бикирактан кайтадыр. Әле чагыштырмача яшь булса да, аның шыма уйчан йөзендә бу җирдә яши-яши арыган, күпне күргән картлар сагышы ята. Ә кызлар шырык-шырык көләләр дә көләләр. Әйе, ир бит арбада ялгыз түгел. Аның аркасына терәлеп диярлек аякларын арба артына салындырып, ике кыз утыра. Каптырмалы җиңел туфлиләрен кара кәлүшкә әйләндереп, калын саз катламы ябышкан. Ә кызлар барыбер шат. Чөнки юллары уңды. Яңгыр астында юешләнеп, саз йөреп, көч-хәл белән кайтып килгәндә, бәхетләренә менә бу атлы очрады. Очрады гына түгел, сорамаган килеш арбасына да утыртты. Югыйсә авылга тагы 3 чакрымлап атлыйсы бар иде әле. Кызлар шат. Чөнки бүген соңгы имтиханнарын бирделәр. Алда чыгарылыш кичәсе, алда бәхет шатлык тулы озын гомер. Әнкәй генә, ничек күңелле бу якты дөньяда яшәүләре, бигрәк тә яшь, матур чагында. Кызларның берсе аеруча шат. 2 ел буе гыйшык утларында яна кия, яшерен генә яратып йөргән кешесеннән уч кадәрле хат кисәге алды бит ул бүген. Беренче тапкыр шундый назлы хат алды. Шул хатаның иңнәренә канат куйды. Көне буе йөрәгендә талпына-талпына бер серле кош сайрый. Кыз үзен алда бик зур, татлы бәхет көткәнен бөтен җаны тәне белән тоя. Дөньяга сыймаслык бу олы шатлыкны иптәш кызы белән уртаклашмакчы була, тик тегесе юк, аңламый бит моның йөрәк хәлләрен. Ярату ничек буласың ул? Ник син нәкъ менә аны яратасың? Нигә кирәк ул сиңа дип баш катыра. Яшьлекнең мәхәббәт дигән татлы алмасы эләкмәгән шул әле аның кулына. Бу кызыда егетләр кайгысы түгел, илһамланып, дәртләнеп, Буран исемле эте турында сөйләп кайта. Иртән Буран аларны озата барган иде, өйгә кайттымы икән, яңгыр астына эләгеп юешләнмәде, өшемәдеме икән дип, көне буе ут йотты кыз. Шулай итеп берсе этен, икенчесе егетен сөйләп, бер-берсен үртәшеп, шаяра, көлешә кайта кызлар. Ә ир аларны гүя ишетми дә. Аның күз алдында нур чәчеп торган ай йөзле, назлы карашлы,
йомшак тавышлы, бик кадерле бер генә кеше тора. Инде ничә ел тора. Күпме рәнҗиде аңа Мисбах, күпме гаепләде, күпме сагынды. Елый-елый саташа сагынды. Ник китте, ник кайтмый дип тәмам гаҗиз булды. Күпме хатлар язды аңа. Бик соң ачтылар аңа дөреслекне. Гаепсез икән бит кадерле кешесе. Ул да аның кебек газапланган, хәсрәт сулары эчкән икән бит. Бит әйтмәделәр. Кат-кат килгәнендә, ишек шакуларында, елый-елый ялваруларында, очрашу өметләнеп капка төбендә кунуларында әйтмәделәр. Белгән булса, шул гомер күрми торыр идеме? Шул гомер бер хәбәрсез йөрер идемени? Әллә үзеннән, әллә аңардан, әллә ачы язмышыннан качып, ничә еллар буе туган җирдә тамырланып калган бәхетен читтән эзләде. Бугазыннан үлем килеп тоткач кына әйтте әтисе. Улам, барып күр син аны. Юкка рәнҗеттек. Минем өчен дә бәхиллек сора диде. Кайда яшәвен дә шунда гына әйтте. Инде менә аның янына бара Мисбах. Күңелендәге сагышның күкрәгенә генә сыймый, җыр булып дөньяга түгелә. Biz ayrılgan gün bit o. Ir бар йөрәге белән әрнеп, сызланып, бала чагыннан ук күңеленә сеңгән, гомеренең мәңгелек юлдашына әйләнгән таныш җырны суза. Кызлар көләләр. Аларның әлегә бер хәсрәте дә юк. Алар әле хәсрәтнең ни икәнен дә белми. Күңелләре кояшлы көн кебек яп-якты, ап-аяз. Йөрәгенә мәхәббәт кышы кунган кызның күзләреннән нур түгелә. Елмаюлы иреннәреннән сөйгәненең исеме талпынып чыгарга гына тора. Күңеленнән генә ничә тапкыр пышылдады инде ул дөньяда бер матур исемне. Әллә сулыш алган саен тынына кушылып чыга инде. Калкулыкка күтәрелгәч, авыл да күренде. Түбән авыл. Серле яшерен авыл ул. Тәмам килеп җитмичә барлыгын да сиздерми. Мәче баласы сыман шокырда шапарт кына йомарланып ята. Шул авылда кизләү тыкырыгы янында шифер түбәле җыйнак кына бер йорт бар. Ул йортта карт белән карчык тыныч кына гомер итәләр. Аллага шөкер ди Гайни апа. Тормышыбыз җитеш, балалар исән-сау, табыннарыбыз тулы. Татар кешесе гомергә шулай. Азга да канәгать, сабыр. Кайгы килсә дә зарланмый, уфтанмый, тешен кыса да күрәчәктер. Ходай кушмаган эш булмас, алдагысы хәерле булсын ди. Гел ачык йөзле, үз алдына елмаеп үргән Гайни апаның бәгырен нинди уйлар телгәнен, йөрәгендә нинди хәсрәт йомарланып ятканын бары берәү генә белә. Ул аның җан дусты, ахирәте, гомерлек күршесе Минҗиян. Минҗиян астай 40 йозакка бикләнгән сыер сандыгы ул. Кешенекен кешегә түкми, җилгә чәчми. Әңгәмәдәшен сабыр гына бүлдерми тыңлый да, кулына ышанып тапшырылган сер йомгагын күңел төбендәге сандыкка яшереп бикләп тә куя. Ул белә. Беркем дә аннан ярдәм өмет итми.
Һәр кешенең сабыр кәсәләре тулгач, мөлдерәмә тулы күңелен кемгәдер бушатасы килә. Шул гына. Әй мин җанастай, төшемә керсә дә шатланып уянам бит. Үткән айда Сәкинә килгән иде. Килендәшне әйтәм. Кытышкыч хәбәр әйтте. Балакаем төрмәгә эләккән икән бит. Инде 2 ел утыра ди. Авылга шундый хәбәр кайткан. Ышанмадым. Бигрәк йомшак күңелле иде бит ул. Мәче баласына да ризыкны шәйнәп каптыра иде. Бер чак шулай шибиләр яңгыр астында калды. Бәпкәчем шуларны җыеп кергәндә мич башына тезеп куйган. Үлгән шиби тереләмени ул. Ташламады тәки. Шулар янына бер кемне якында китермәде. Үзе йоклап киткәч кенә чыгарып күмдек бичараларны. Нишләп төрмәгә эләксен ди инде шундый йомшак күңелле бала? Юк, мәңге ышанмыйм. Ничәнче кат сөйли инде бу сүзләрне Гайния. Тик мин җан астай аны барыбер бүлдерми. Сөйләсен. Аллаһ Тәгалә адәм баласына телне юкка гына бирмәгәндер. Хәсрәтеңне эшкә җыя башласаң, көннәрдән бер көнне сабыр җипләрең өзелеп, упкынга тәгәрәвең бар. Тәнендә җаны күңеле булган кеше генәме? Йырткыч булып, йырткыч та наныйларын җуйса, бөтен дөньяны тетрәтерлек итеп улыйлап баса. Достан таңлый да, тәгәсе тын алган арада тыныч, йомшак тавышы белән мин җан да сабыр гына үз сүзен кыстырып куя. Эләгүе дә бар шул Гайния. Бер гаеп сезгә дә тыгып куялар бит бәндәләрне. Кеше булса, истәтиясе генә табыла инде аның. Алла сакласын дигән. Эй балакаем, караңгы зинданнарда дөнья яктысын күрергә тилмереп утырсын өчен таптыммыни мин аны. Үз янымда булса мондый хәсрәтләр күрер идеммени. Анаң уги булса, атаң җизнигә әйләнә шул. Исән чакта күрешүләр насыйп булырмы икән безгә, мин җанастай? Никтәр генә шундый ачы язмышлар язган икән миңа. Бер кемгә зыяным тигәне юк ләбаса. Белә мин җан, белә. Гайниянең дөнья бәясе кеше икәнендә башкаларга явызлык кылу түгел, тел тибрәтеп авыр сүз әйтергә дә кыймавын белә. Ләкин якты җиһанның тозанлы юлларында байтак йөргән карчык тагын шуны да яхшы белә. Бу дөньяда Гайния кебек игелекле җаннар никтер күбрәк кагылалар, күбрәк михнәт, газап күрәләр шул. Яратканыма бирермен дигән бит Гайния. Бу бәндәм бик сабыр, күтәрер әле дигәндер. Сабырлыклар төкәнеп килә шул инде мин җанастай. Үзем генә беләм хәлләремне, үзем генә беләм. Абзыйыма да сөйли торган түгел. Иратның күңеле барыбер каты. Каян аңласын ул мине? Анаклар атна саен янында бит. Гайния кытыршы бармаклары белән күз тирәләрен сыпырып ала. Көмеш җепләр дә яңагына тузгып төшкән берничә бөртек ак чәчен кабат чуар яулыгы эченә яшереп маташкан була. Берничә тапкыр тамак кырып куя, бәгыргә яшьләр төелгән бу мизгелне ничектер үткәреп җибәрергә кирәк. Аның хәлен яхшы аңлаган Минҗиян җәһәт кенә урыныннан кузгала да, Үзбәкстанда яшәүче кызы алып кайткан ялтыравык бизәкле кәсәләргә шаулатып кайнар чәй өсти. Авылда шулай. Бусагаңна атлап кергән кешене чәй эчерми чыгару юк. Суынганчы эш Гайния. Конфетләреннән авыз ит. Кәмәт тәмле, йомшак конфетләр, әфлисун тәмнәре килә. Кала күчтәнәче. Энемнең кызы кертеп чыккан иде. Ирләрне гаепләп булмый инде Гайния. Аларныкыннан түгел, безнең йөрәктән өзелеп төшә бит бала. Ирләрнең хатын кызны мәңге аңлыйсы юк. Эй Раббым, исән чакта бер күрешәсе, нурлы йөзләрен бер булса да күрәсе иде. Кан дошманы түгел ләбаса, тудырган, имезеп үстергән анасы. Яшьлеге белән аңламыйдыр инде балакай. Бер гөнаһым юк та бит. Кытыртучылар җитәрлек. Эй бу дөньялар. Ул тирән итеп бер уфтана да, быйык карашын тәрәзәгә күчереп, үз алдына җырлый башлый. Су буйлары маңсу иде, без аерылган чагында
Biz ayrılgan şağında turmuş dulqınları bizini kuşar eli tağında. Kuşar buyursa, Allah'ның kudreti keng. İsen bulsun dip dile gayniye. İsen kişiler koyşanda bulsa bir kuruşa. Менә минеке бакча башында аяк астында гына да бит. Үкереп еласаң да, яннарына төшеп булмый. Җир астына юллар юк, дип юата аны ахирәте. Яшь иде әле ул чакта гайния. 30 да тулмаган иде. Сугыштан исән-сау кайту бәхетенә ирешкән Нургата белән яратышып йөрешеп, гаилә кырдылар, көтеп алган нарасыйлары туды. Авылда егет белән кыз гомерлеккә дип кавыша. Гаилә бозып, хатын айырып, бала ятим калдыру саклык авылы тарихында моңа кадәр юк иде. Нургата беренчесе булды. Ярты Европаны йөреп, башка халыкларның тормышын күзәтеп, күреп кайткан таза шәп солдатка бер хатын гына җитмәде күрәсең. Беркемнән дә яшерми, ни Худайдан, ни бәндәдән уялмый, каладан кайткан яшь шибәр китапханәче кыз белән чуала башлады. Утлар йытты гайния, уртлары канаганчы тешләрен кысты. Мендәр кышып кайнар яшьләрен кыйса кыйды, әмма күңел яраларын ятларга түгел, жан дусларына да сиздермәде. Чуалыр да туктар, басылыр дип көтте. Җиләк кебек хатынын, күз нурыдай баласын ташламас бит ире. Дөрес, баласын ташламады Нургата. Сөяркәсен өй түренә кайтарып утыртты да гайнияне урамга куып чыгарды. Бусы инде авылда гына түгел, дөньясында да сирәк очрый торган бөтенләй кеше ышанмаслык хәл иде. Бигрәк яклаучысыз иде шул гайния. Яшьли әтисез калган, ялгыз анасына бердән-бер бала иде. Ятимә хатыннар белән санашучы булмады. Дөрес, кача-поса көндәше килде, алдына тезләнеп, "Апа, кичерә күр, бала көтәм, бармый чарам калмады бит", дип зар елады. Кичерде. Каргамады аны гайния. Ир бирмәк, жан бирмәк дисәләр дә, Нургата эчендә үзгәләнмәде алай. Бары тик "Баламны бирегез" дип кенә ялварды. Сабые үз янында булса, бу кадәр әрнемәс, утлы күмер йоткандай янмас, көймәс иде. Ләкин бирмәделәр. Рәхәтләнеп сөяргә түгел, хәтта күрергә дә рөхсәт булмады. Максатлары баланы үз анасыннан биздерү, аның барлыгын оныттыру иде. Ире дә, кайнанасы белән кайнатасы да нактырды, бу йортның ишекләре гайния өчен мәңгегә ябылды. Йөрәк үзгәләнүләренә түзә алмый, аланын ерактан булса да бер күрер өчен килен булып төшкән йортның кыймаларына ябышып, капка төпләрендә ауны еласа да, ананың жан әрнүләренә колак салучы булмады. Хатын сабыйын сагынудан ширгә сабышты, ашау-эчүдән калды. Аны Казанга акылы җиңеләйгәннәрне дәвалый торган больницага илтеп салдылар. Савыгып авылга кайтканда Нургата аның бәгыр җимешендә ияртеп, гаиләсе белән читкә күчеп киткән иде. Гайния өчен тормыш мәгънәсе югалды. Үзенә бикләнеп, кайгысына уралып җан асраган булды. Күзенә кояш та, ай да күренмәде. "Булай булмый, кызым", диде әнисе. "Гомерең заяга үтә. Яшь чакта тормышыңны килергә кирәк. Сине урнаштырмыйча, бу хәлдә калдырып ни күңел белән китим. Минем дә тынычлап үләсем килә ләбаса. Миңа барыбер", диде гайния. Шуңа күрә түбән авылдан үзен хатынлыкка сорап килгән 2 балалы тол иргә кияүгә чыгарга бер сүзсез ризалык бирде. Күңеленә юаныч, зур шатлык булып кызы туды.
баш өстендәге авыр болытлар акрын-акрын таралгандай булды. Күзенә дөнья яктысы күренә башлады. Юк, онытмады ул беренче нарасын. Йөрәгеннән өзелеп төшкән, күкрәк сөтләрен имезеп үстергән сабые мәңгелек җан әрнүе булып аңа ияргән иде. Кызын сөйгәндә дә аны уйлады. Авылга кайткан сайын кардәшләреннән баласы турында сорашты, тик күңел юатырлык сүзләр ишетмәде. Ул атасы янында түгел имеш, каядыр читтә кайтмый йөри, үзләре дә белми икән кайдалыгын, чыкканда югалган диделәр. Аннары бурлыкта йөргән, шуның өчен төрмәгә япканнар дигән бик тә авыр күңелсез хәбәр килеп иреште. Бер утка икенчесе өстәлде. Түссәң түз, түзмәсәң йыла. Йыламый гайния. Яшьләренә төелә җырлый гына. Идел бойларына барсам, әйтер идем иделгә шул, әйтер идем иделгә. Минем кайгыларымны да илтеп сал дип диңгезгә. Кем елап, кем җырлап юана. Авыл иченә килеп җиткәч, ир юлдашларына таба беренче тапкыр борылып эндәште. Зияддин абилар кай тирәдә тора? Беренче урамга кергәч тә уң якка борыласы. Без дә шул якка кайтабыз, абый. Килеп җиткәч әйтербез, диде кызларның берсе. Икенчесе мәхәббәтеннән кояш булып балкыганы дустына төртеп куркып кына пышылдады. Кем бу? Мин бу абыйны белмим. Дусты исә кем белгән инде аны дигәндәй иңнәрен генә сикертте. Алар бу кешене танымый иде. Урамның былай да пычрак юлын тагы бер кат актарып бара торгач, кирәкле капка турына килеп җиттеләр. Иң башта арбадан көләч кыз сикереп төште. Шул чак Минҗиян астайының капкасы шыгырдап ачылды да, аннан әкрен генә басып, тулган айдай түгәрәк йөзле, ягымлы карашлы олы яшьләрдәге бер хатын кыз килеп чыкты. Әни дип аңатып айгырды Гөлфия. Мин имтиханны 5-легә бирдем. Яхшы булган кызым, бик әйбәт булган. Гап-гади билге эчендә шул чаклы сөенер, коштай очыныр икән баласы. Яшьлекнең шатлыклары да бөтенләй үзгә шул. Әни, бу абый безгә килде, диде Гөлфия, арбадагы кешегә ишарәләп. Гайния апа кызыксынып, ул күрсәткән якка төбәлде. Арбадагы кешене танырга тырышып, күзләрен кыса-кыса игътибар белән карады. Йөзендәге тыныч шатлык әллә куркуга, әллә аптырауга әйләнде. Күзләре тулы сорау иде. Шулай байтак кына хушсыз калып, аңгы-мингы торганнан соң бар йөрәге белән иңрәп пышылдап, бары бер сүз генә әйтә алды. Улам, улам, улам. Ул бу сүзне бәгыр яшьләренә төелеп, мәң тапкыр пышылдады. Ул бу сүзне ничә еллар буе җан авазы белән бушлыкка кычкырды. Ләкин аны бары бүген ишеттеләр. Әбри Хәбриев укыды.